بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhterem Müslüman kardeşler. Muhterem Müslüman kardeşler, bizning endi Rajab oylari davom etdi. Allah bersa, biz сөйләп китербез Исра һәм Миграҗ вакыйгасы турында, әмма бу атнада түгел, икенче атналарга якынрак килгәч дип әйтик, ул Раҗабның ахырларында булган вакыйга. Бүген инде Алла берса сөйләп китәсе сүзебез булар дуга хакында. Дуга. Чөнки шушындый матур айларда дуга кылу мөмкинчелеген файдаланып калырга кирәк. Шулай бит. Чөнки ураза тотабыз, намаз укыйбыз, садакалар бирәбез, изге эшләргә тырышабыз. Шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләгә дуга кылуны да онытмаска кирәк. Гади шулай бит, кул күтәреп, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, дуга кылуны онытмаска кирәк. Чөнки күп көч шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Кай вакытта, әгәр дә без мәсәлән шушы дуга булмаса дип әйтик, Аллаһ Тәгалә белән бәйләнеш булмаса, безнең изгелекләребез изгелек булмый. Намаз физкультура була, ураза диета була, закат хайрия була, благотворительность, хаҗ сәфәр була. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә белән элемтәне онытырга ярамый беренче чиратта. Бу шулай бит. Элемтә ул безнең кылган дугаларыбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ад-дуа хувал гыйбада." Дуга ул гыйбадат ди. Ягъни дуга кылу Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү ул гыйбадат. Шундый аят бар, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва кала раббукум уд'уни астаҗиб лакум иннал лазина ястакбирuna ан гыйбадати сайадхулуна җаһаннама дахирин." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Раббыгыз сезнең дуга кылырга кушты" ди. Миңа дуга кылыгыз диде Аллаһ Тәгалә әйтте. Астаҗиб лакум, мин сезгә җавап бирермен диде Аллаһ Тәгалә. Иннал лазина ястакбирuna ан гыйбадати, гыйбадат кылырга тәкәбберләнгән кешеләр җәһәннәмгә керерләр диде. Менә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә берәр нәрсәне аңлатасы килсә, кайчакта безгә аңлата синонимнар белән яки антоним белән. Мәсәлән, ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна газаби ла шадид. Миңа шөкр кылсагыз, мин сезгә арттырырмын, кафирлек кылсагыз, минем газабым каты ди. Аллаһ Тәгалә шөкр кылу белән кафирлекне капма-каршы куя. Кафирлекнең капма-каршысы иман булырга тиеш, шөкр кылу түгел, шулай бит. Димәк, шөкр кылуда иман мәгънәсе бар. Иманда шөкр кылу мәгънәсе. Алар икесе бер үк сүз дигән сүз. Менә монда да Аллаһ Тәгалә дуга кылу белән гыйбадатны шулай бит бергә куя. Дуга кылу белән гыйбадат кылмауны капма-каршы куя. Димәк, дуга ул гыйбадат. Дуга кылу ул гыйбадат. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, кем гыйбадат кылмый, кем тәкәбберләнә гыйбадат кылырга, шул тәмухта була ди. Дуга кылмый, мөхтәрәм кардәшләр, тәкәбберләр. Тәкәббер кеше дуга кылмый. Мәсәлән, берәр кешедән бер нәрсә сорыйсы булса, тәкәббер кеше нәрсә ди? Бар әле сора алганнан ди. Үзе сорамый, шулай бит. Үзе сорамый. Бу тәкәбберлек, ягъни үзе килеп, баш иеп, түбәнсенеп, кимсенеп шулай бит сорарга кирәк. Шуңа күрә нәрсә ди? Бар сора әле ди. Аллаһ Тәгалә тәкәбберлекне асылын күрсәтә, шулай. Аллаһ Тәгаләгә каршында тәкәбберлек ул дуга кылмау. Кул күтәреп, тезләнеп, ялварып, Аллаһ Тәгаләгә дуга кылмау. Шуңа күрә дуга кылган вакытта, мәсәлән, мәҗлестә күрсәгез әгәрдә, бик теге тәкәббер кешеләр мәҗлестә башларын күтәреп утыралар, нәвәттер. Баш иеп утырмыйлар. Ул күренеп тора, ул шулай. Башын күтәреп, кырыйга карап, нәвәттер утыра. Сине вагаз сөйләгәндә дә, ул тәкәбберлеге күренә. Дугага кул күтәргәндә, ул кул күтәре сыңгы булып, бөтен кеше күтәреп бетергәч кенә, һәм күтәргәндә дә башы кырыйга күтәрелгән буланың, караган була,
Кулы биек күтәрелми. Яки монда аста гына була, күкәйләре тирәсендә генә. Шулай бит. Яки өстәлдән күтәрелми ул биегрәк. Өстәлдән биегрәк күтәрелми аның кулы. Нишләп алай? Чөнки бу гамәл, менә бу эш, ул күрсәтә аның шулай бит инде кимсенгәнен. Аның кимсенәсе килми. Ул үзен тәкәббер итеп тоя ул. Менә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дә бер хадисен карап, кайберәүләр догага кул күтәрмиләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кулын күтәргән ди яңгыр сораганда. Шуңа күрә кайбер төркем мөселманнар яңгыр сораганда гына кул күтәрергә кирәк дип уйлыйлар. Яңгыр сорамасаң кул күтәрергә кирәк түгел дип уйлыйлар. Шулай бит дога кылганда. Мөхтәрәм кардәшләр, доганың әдәбе ул кул күтәрү. Чөнки син кешегә барып бер нәрсә сораганда да кулыңны сузасың. Ярдәм итегез инде дисең. Шулай бит. Син бит бай сорамыйсың бай. Чо ярдәм итәсеңме миңа? Я сорамыйсың бит, шулай бит. Син кулыңны ярдәм ит инде миңа дисең. Ягъни башыңны иясең, кулыңны сузасың. Шулай бит. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, дога кылу ул сине Аллаһ Тәгалә каршында түбәнсетә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дога кылмый, шул кем тәкәбберләнә миңа дога кылырга ди. Менә бу тәкәбберлекнең билгесе. Без теге бер сөйләгән идек шулай бит тәкәбберлек турында. Дога кылмаган кеше, гыйбадәт кылмаган кеше ул тәкәббер. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итми. Чөнки ул проблеманы үзем хәл итәм ди. Хәзерге заманда, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да кешенең шундый иллюзия туа, ул үз проблемасын үзе хәл итә дигән. Менә элек технологик прогресс булмаганда, шулай хәзерге кебек булмаганда, кеше Аллаһ Тәгаләгә бик мохтаҗ. Мәсәлән, авылдан чыгып китте шәһәргә. Ул бөтен белгән догаларын кыла. Нәрсәгә? Чөнки барганда адашса, туңса, шулай бит, ашарына бетсә, аты шунда үлсә, ул юлда кала, ул үлә ул. Кунасы булса да, ул юлда кунырга мәҗбүр. Хәзерге вакытта без авылдан шәһәргә барганда, безнең 1 сәгать ярымлык юл. Машинага утырдык та, чыгып киттек. Бер нәрсә булса дибез, телефон бар. Шулай бит. Бер нәрсә булса, МЧС барга, балыкка барганда да курыкмыйлар балыкка барга, шулай бит. Су өстенә кирип, рәхәтләнеп балыкны МЧС килә дә коткарыр әле, шулай бит. Вертолет белән килер дә коткарыр да ул. Аңа бер нәрсә кирәкми, дога да кирәкми, бер нәрсә кирәкми аңа. МЧС бар бит. Менә шуңа күрә хәзерге вакытта кеше бик догага мохтаҗ да түгел. Шуңа күрә элеккеге кебек кеше дога кылмый хәзер. Адым сайын шулай бит. Адым сайын дога кылмый ул. Исенә чирсәң генә, әйтсәң генә дога кыла. Һәм үзенә бер нәрсә кирәк булса гына. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай вакытында сахабалар ди, сандалияларына бәйләвич шнурокларын да Алладан сораганнар ди. Безгә һәр нәрсәгә Али баба шулай бит бар. Бер нәрсә булса, раз заказ айттың, килеп җитә бөтен әйбер. Монда ничек инде Алладан сорыйсың шулай. Менә шушы иллюзия туа безнең Алла кирәкми дигән. Алладан сорыйсы юк дигән. Һәм Алладан сорыйбыз, берәр инде җитди әйбер булса гына. Ауру, шулай бит. Бала тумаса, ансы да врачка барып кайткач инде. Я булмаса анда берәр инде хәсрәт килсә генә. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге заманда дога кылу сирәгәя, кешенең дога кылуы. Һәр вакыт без белеп торабыз шулай бит инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе дә, сахабалар да гел догада булганнар. Гел догада булганнар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен әйбердә сораган. Аллаһ Тәгаләдән. Байлыктан сораган, фәкыйрьлектән кутылуны сораган, күркәм халыкта сораган, бөтен әйбердә сораган. Аллаһ Тәгаләдән шулай. Менә шуңа күрә дә дога ул гыйбадәт ди. Дога ул гыйбадәт. Дога кылу Алла белән элемтәне саклау. Хәтта намаз укып бетергәчтең дә намазның ахырында дога. Ураза тотып бетергәч тә уразаның ахырында дога. Аллаһумма ләкә сумту ва бика аманту. Аның да ахырында дога тора. Бөтен җирдә дога. Шушы дога Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү безнең гыйбадәтнең мәгънәсен барлыкка китерә, мөхтәрәм кардәшләр. Инде дога белән шулай бит яшәгән бөтен пәйгамбәрләр. Һәр пәйгамбәрләрнең
Бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә торган булган, ансы шиксез. Ләкин шул бер генә мисал, мәсәлән, Закария алейһиссәлам. Закария алейһиссәламның озак вакытлар баласы булмый. Картайгач кына Аллаһ Тәгалә аларга бала бирә, Яхья пәйгамбәрне, Яхья алейһиссәламны. Аллаһ Тәгалә моның турында болай ди: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фастаҗабна лаху ва вахабна лаху Яхья. Без аңа җавап бирдек һәм бирдек аңа Яхьяны ди. Аллаһ Тәгалә җавап бирә нәрсәгә? Закария алейһиссәлам сорагач җавап бирә. Әгәр сорамаган булса, ул җавап бирмәс иде, шулай бит. Җавап бирә, әгәр дә мөрәҗәгать булса берәр нинди, шуңа күрә дә Закария алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сорый. Димәк, нәрсәгәдер без кирәк мохтаҗбыз икән, без мохтаҗ бөтенләй бергә Аллаһның үзенә дә без гел Аллаһдан сорарга тиеш. Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва аслахна лаху заужаху." Һәм без аның хатынын яраклы иттек ди. Нәрсәгә яраклы иттек? Бала табырга. Хатыны бала таба алмый торган була, шуңа күрә балага узмый. Сорагач, Аллаһ Тәгалә аның хатынын яраклы итә. Бала табырга. Тизәтә. Берәр җире килешмәгән булса, шулай бит, ул аны тизәтә. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә аларга бала бирә. Һәм ди алар ди иннахум кану юсаригуна фил хайрат. Ни өчен Аллаһ Тәгаләгә җавап бирә? Алар изгелекләр кылалар иде ди. Ва ядгунана рагаба ва рахаба. Безгә ди өмет белән куркып мөрәҗәгать итәләр иде ди. Ва кану лана хашигин. Һәм алар бездән куркалар иде, безгә буйсыналар иде ди. Менә бу дуга кылуның, мөхтәрәм кардәшләр, яки дуга кабул булсын дигәннең кагыйдәсе. Изгелек кылу, шулай бит, Аллаһ Тәгаләгә өметләнү, андан курку һәм Аллаһ Тәгаләгә буйсыну. Менә шундый бер гадәт кирип киткән, татарларда шундый бер гадәт бар, садака бирәләр дә дуга кылдыралар, шулай бит. Бу каян килгән әйбер, туда-сюда кеше бит инде аңламый. Садака бирү изгелек, изгелектән соң дуга кабул була. Менә аның бәйләнеше шунда. Ни өчен дуга кабул булуның менә бер теге сәбәпләренең берсе, ураза тоткан кешенең дугасы кабул була. Чөнки ул изгелек кылган Аллаһ ризалыгы өчен һәм ахырдан дуга кабул була. Шуңа күрә дә дуга кабул булсын өчен изгелек кыларга кирәк. Берәр изгелек кыласың да, Аллаһ Тәгаләдән аны соң сорыйсың. Менә элек бу сулны мөселманнар куллана торган булган. Изгелек кылганнар һәм дуга кыла торган булганнар. Дуга кылган вакытта Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһга өмет белән мөрәҗәгать итегез ди. Тәкәбберләнеп түгел, шулай. Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгаләгә өмет белән. Һәм әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләгә буйсынучы булырга кирәк. Ягъни, синең халәтең Аллаһ Тәгаләгә буйсынучы булырга тиеш. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең якынлыгы яки ераклыгы дуга белән билгеләнә. Менә хәзер мөселманнар бит ничә еллар инде, әле бер көнне тагын бер бәхәс күтәрелеп алды интернетта. Аллаһ Тәгалә кая? Шулай бит, ничә еллар бит Аллаһ Тәгалә кая? Бер төркем мөселманнар әйтә, ул күктә ди. Шулай бит. Бер төркем мөселманнар әйтә, Аллаһ Тәгалә урынга һәм вакытка буйсынмый ди. Ягъни без гомумән аңа бу төшенчәне куллана алмыйбыз ди Аллаһ Тәгаләгә карата. Шулай бит. Һаман шушы бәхәс. Ни өчен бу бәхәскә сахабалар нокта куймаганнар? Нишләп алар? Алар моның турында уйламаганнар да. Алар моның турында уйламаганнар да, шулай бит. Алар моның турында сөйләшмәгән дә. Алар өчен нәрсә мөһим булган? Менә нәрсә мөһим булган? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза саалака гибади ганни фа инни кариб уҗибу дәгъвата даги иза даган." Әгәр дә синнән минем кулларым сораса ди, минем турыда ди, әйт аларга, мин якын ди. Миннән сораган кешегә мин җавап бирәм ди. Безгә Аллаһ Тәгаләнең кайда булуы мөһим түгел. Шулай бит. Бу турыда сүз куертмасаң да, бу принципиаль түгел, мөхтәрәм кардәшләр.
Моның бәйләнешеп үзара моның тавыш чыгарасы юк моның турында. Әлбәттә бар билгеле бер кануннар, логик кануннар дип әйтик, шулай мантык кануннары. Әмма безнең өчен нәрсә мөһим? Безнең өчен мөһим Аллаһ Тәгаләнең дуганы ишетүе, дуганы кабул итүе. Менә шул безнең өчен мөһим. Менә шул әйбер безнең өчен мөһим. Аннан соң мөселманнар шушы гыйбадәттән күчеп, дугадан күчеп керешкәннәр сүз керештерүгә. Сахабаларга ул кирәк булмаган, сахабаларга кирәк булган радиллаһу анһум Аллаһ Тәгаләнең дуганы кабул итүе. Безгә шул кирәк. Безгә шул кирәк, Аллаһ Тәгаләнең безне ишетүе, дугаларыбызны кабул итүе кирәк безгә, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә минем турыда сорасалар ди, иң мөһиме нәрсә ди? Ул әйтми, мин шунда дип, килсеннәр дип. Ул әйтә, миңа мөрәҗәгать иткән кешенең мин дугасын кабул итәм ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем турыда сорасалар ди. Менә безгә нәрсә мөһим? Менә бу шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит безнең дугаларыбызга кагылган әйбер. Мөхтәрәм кардәшләр, без һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ без, шуны онытмаска кирәк. Инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, я әйюхан нас, антумул фуқара илаллаһи валлаһу ганиюн хамид. Антумул фуқара. Аллаһ Тәгалә әйтә, кешеләр, сез фәкыйрьләр Аллаһ Тәгаләгә карата ди. Сез фәкыйрьләр. Аллаһ Тәгалә бай ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бунда бай белән фәкыйрьнең төшенчәсе икесе ике төрле. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә бай, аның әйбере күп дисәк, бу кеферлек була. Бу кеферлек була. Нишләп? Чөнки Аллаһ Тәгалә димәк әйбергә мохтаҗ. Мохтаҗ алтын көмешкә, мохтаҗ җиргә, күкләргә, шулай бит мохтаҗ кешеләргә һәм башкаларга. Бу кеферлек була Аллаһ Тәгаләгә карата. Аллаһ Тәгаләнең әйбере күп дисәк. Бай дигән сүз монда Аллаһ Тәгалә беркемгә мохтаҗ түгел дигән сүз. Бай дигән сүз, мохтаҗ түгел дигән сүз. Менә байлык дигән сүзнең нигезе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә бит, Аллаһумма инни әсъәлүкәл гина ва туқа. Мин синнән сорыйм ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, байлык ди һәм тақвалык ди. Ләкин нинди байлык сораган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям? Аның үлгән вакытта байлыгы булмый, Аллаһ Тәгаләгә җавап бирмәгәнмени? Аллаһ Тәгаләдән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям сораган кешеләргә мохтаҗ булмауны. Ул мохтаҗ булмаган ниндидер патшага, Персия патшасына, Византия патшасына, мөшрикләргә барып, Мәккәгә барып акча сорап йөрмәгән, шулай бит, ярдәм итегез дип йөрмәгән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ул бары Аллаһка гына мохтаҗ булган. Менә шушы байлык турында сүз алып барабыз. Хәзер күп кеше бай. Әмма алар әйберләре күп булганга күрә без аларга бай дибез. Ләкин алар бай түгел, алар фәкыйрь, хәйрче, чөнки алар мохтаҗ кешегә. Ул бүген мохтаҗ истәмә кредитка. Ул бүген мохтаҗ фәлән прокурорга, фәлән кешегә, фәлән түрәгә. Ул шуңа мохтаҗ. Ул бай түгел. Ул кешегә әйтә алмый, син миңа кирәк түгел дип. Ул мохтаҗ. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай бит әйтә алган. Ул әйтә алган. Ул кешегә мохтаҗ булмаган һәм шуңа күрә сүзен курыкмыйча әйтә торган булган. Кешенең янына килсә, шулай бит. Ул аңа турысын әйткән, дөресен әйткән. Без әйтә алмыйбыз, чөнки без ул кешегә мохтаҗ. Хәзер әйтәм икән, ул миннән бурычын сораячак. Моңа әйтәм икән, иртәгә миңа ярдәм итмәячәк. Моңа әйтәм икән, заявление миңа язачак. Без куркып йөрибез шуңа күрә. Без бай түгел, шулай. Менә бу байлык дигән сүз, ул мохтаҗ булмау дигән. Фәкыйрь мөхтәрәм кардәшләр, ул менә шушы мохтаҗ булу дигән сүз. Шуңа күрә безнең нәрсәбез булса да, без Аллаһка мохтаҗ. Без фәкыйрбез. Нинди генә халәттә булсаң да, күпме генә байлыгың булса да, син шулай бит инде фәкыйрсең Аллаһ Тәгалә каршында. Менә Аллаһ Тәгалә безгә инде шуны аңлата, шушы фәкыйрлекне һәм байлыкның нәрсә икәнен аңлата, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә бу дөньяда
иң бай затқа мөрәҗәгать итәргә кирәк шулай бит. Аллаһның үзенә. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә генә сорасак та, ничек дуга кылсак та, Аллаһ Тәгалә инде безне ишетүче һәм безгә җавап бирүче. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Алла бирсә, урысчада сөйләп алырбыз инде. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о дуга, об обращении к Аллаху Субханаху ва Тааля. Дуга переводится как обращение или же призыв. Дуга. Например, есть слово дагва, дагват, призывать, но в то же время есть дагва как молитва. В то же время слово ас-саля, намаз, переводится как дуга, молитва, с арабского языка. То есть это синонимы. Ад-дуга и ас-саля. Это синонимы. Соответственно, все наши поклонения – это обращение к Аллаху или призыв к Аллаху. Когда мы намаз читаем, мы стоим перед Аллахом и к Нему обращаемся. Поэтому мы читаем суру Аль-Фатиха. Ияка на'буду ва ияка настагин. То есть, Тебе мы поклоняемся и у Тебя просим помощи. Сура Аль-Фатиха. Это обращение к Аллаху. Поэтому Пророк сказал, Аль-Фатиха – это и сура, и дуга. Кто хочет делать дуга, может прочитать Фатиху, это будет дуга тоже. Намаз, ураза, все наши поклонения – это дуга, обращение к Аллаху. Чтобы Аллах Тааля был нами доволен, чтобы Он это все принял. Поэтому Пророк сказал, ад-дуга муххуль гибада. Дуга – это мозг поклонения. Это основа поклонения. Потому что без дуга, без молитвы, все это превращается в пустые дела. В пустые дела, которые ты делаешь обычно. Как я уже сказал по-татарски, если ты читаешь намаз, это физкультура, если у тебя нет обращения к Аллаху. Держишь ураза – это диета. Закат – благотворительность, а хадж – это увеселительное путешествие. И все. Вот это превращается как раз в бессмысленное деяние. Без молитвы и без дуга. Поэтому Пророк сказал, что дуга – это муххуль гибада. Мозг поклонения. Аллах Тааля нам говорит в Кудси хадисе, обращаясь к нам, Аллах Тааля говорит, «Я гибади куллукум даллюн илля ман хадайтуху, фастахдуни ахдикум». О рабы мои, вы все заблудшие, кроме тех, кого я направил на прямой путь. Просите у меня хидаят прямого пути, и я вас направлю. Все вы заблудшие, кроме тех, кто попросил Аллаха прямой путь. Дорогие друзья, прямого пути мы можем придерживаться только когда просим у Аллаха этого пути. Почему мы говорим «Ихдинас сират аль-мустаким»? Веди нас по прямому пути. Сират аль-лавина ан'амта алейхим. Это тот путь, который ты даровал им. Гайриль магдуби алейхим валяддалин. Кроме тех, на кого ты был зол, и кроме тех, кто заблудились. То есть иудеи, христиане. Если человек будет искать своей логикой, своим сердцем просто, да, он может заблудиться. Он может быть сначала на прямом пути, а потом заблудиться. Таких примеров очень много. Которые сначала учились нормально, хорошо, а потом основали секту отдельную. Сект не было. Пророк ﷺ секты не организовывал, сахабы секты не организовывали. Но вот ученики табигинов и так далее, они организовывали секты. Они уже сказали, я все понял, все знаю, откалывались и организовывали секты. Потому что они не просили прямого пути у Аллаха Тааля. Они думали, что они нашли уже и все нормально. Поэтому Аллах Тааля говорит, просите у меня прямого пути, я вам дам. Я вам дам. Больше никто не даст. Больше никто не направит. Также Аллах Тааля говорит, «Я гибади куллукум джаиун илля ман ат'амтуху фастат'имуни ут'имкум». О рабы мои, все вы голодные, кроме тех, кого я накормил.
просите у меня, и я вас накормлю. Вот здесь дилемма получается. Аллах Тааля говорит, просите у меня, я вас накормлю. А кто не просит у Аллаха, они же тоже сыты. Противоречие здесь получается. Есть много неверующих людей, которые не просят у Аллаха, чтобы их накормили. Они сами выращивают, сами покупают. Они пищу делят на углеводы, жиры и так далее, белки, что вот это их питает организм. Они же не говорят, что это Аллах Тааля их насыщает. Они говорят, вот эти витамины, вот эти вещества нас насыщают, они говорят. Они не говорят, что это Аллах Тааля насыщает. Поэтому что быть с такими людьми? Как быть? Значит, хадис неправильный? Нет. Здесь идет о другом насыщении. Аллах Тааля говорит, если вы у меня будете просить, вы насытитесь. Здесь идет о насыщении. А если нет, то вы не наедитесь. Поэтому все люди сейчас голодные. В каком смысле? Им постоянно не хватает. У них голод. Что такое голод? Ты чувствуешь постоянно нужду. Поэтому современный человек, он постоянно голодный. Нет такой корпорации, которая бы сказала, в этом году мы заработали 1 миллиард, на следующий год нам достаточно тоже 1 миллиарда. Они говорят, на следующий год у нас план заработать 1 200 000 000. Потом 1,5 миллиарда. Потом 2. Но это же невозможно. Это невозможно. То есть человек постоянно хочет больше, больше, больше. Даже в прямом смысле, когда человек, например, да, у него есть уже что-то, он опять хочет еще больше, больше, больше. Как только он достраивает дом, он хочет больше. Как только он покупает машину, хочет лучше. Как только он поел, хочет еще раз поесть. Почему сейчас люди толстые? Потому что они голодные. Потому что они голодные, постоянно хотят есть. Они проходят мимо холодильника, открывают, есть ли что-нибудь пожрать. Проходят мимо кафе, зайдем-ка чай попьем-ка. Но это чай попьем, вы понимаете, что это такое, да? Тем более у татар. Чай попьем, это уже все. Поэтому люди постоянно голодные. Нет такого, чтобы, альхамдулилля, я вот полчаса назад поел, да? Нет, такого нет. А ничего страшного, еще раз поедим, да? Я уже забыл, что ел. Потому что нет насыщения. И весь этот мир сейчас голоден. И постоянно идут темпы. Наращивается вот это все. Как раньше люди жили? Такого же темпа развития не было. Столько еды, продуктов, столько одежды не было. Как они раньше жили? Удивительно. Сейчас все время не хватает. Сколько одежды у нас уже, сколько еды уже. Не хватает. Я не говорю, что не надо развиваться. Это совсем другие понятия. Здесь у тебя чувство нехватки. То есть у тебя внутри. Тебе не хватает. Ты утром спокойно не можешь уйти из дома, потому что ты идешь за дополнительным заработком. Домой ты возвращаешься недовольный, потому что что-то заработал, а недовольный тем, что ты заработал мало. Вот о чем я говорю. Вот такого насыщения нет. И будет оно только тогда, когда мы будем просить у Аллаха Субханаху ва Тааля. И то же самое с одеждой. Аллах Тааля говорит, о мои рабы, вы все голые, пока я вас не одену. Просите у меня, я вас одену. Здесь можно понять и так, и так. И насчет одежды, и можно понять еще, так скажем, образно. Это как? Что если человек не будет просить одежду у Аллаха, он не будет одетым, то есть он будет голым. Что сейчас и происходит. Правильно? Сейчас люди не у Аллаха просят одежду, а покупают сами, шьют, и им шьют, поэтому они голые. Голые в прямом смысле даже. Правильно? С Аллахом же одежда не связана. Мы же, когда шьют одежду, ее же не шьют по принципу религии. Ее шьют по другим принципам.
Поэтому люди голые, даже мужчины. Вот люди сидят, я же часто обращаю на мужчин, говорю, они все время тянут назад вот так вот, когда они сидят. Почему? Потому что их футболки, их рубашки уже давно не закрывают спину. Там трусы видны. Стринги. Да? Это уже не трусы, это стринги. Трусы должны быть ниже колена. Это называется трусы, настоящие. А то, что сейчас носят, это стринги называются. Потому что они не закрывают уж, даже у мужчин. У женщин мы молчим, там, альхамдулилля. А женщин уже мы не говорим. Мы сейчас говорим еще о мужчинах. На саджде не могут уйти ребята, да? Почему? Потому что настолько узкие штаны, на саджде не могут уйти. Ноги не сгибаются. Я вру, что ли? Да. Я правильно? Я потому что сам через это проходил сколько времени. Вот немножко пытаюсь сейчас уже пошире одеваться, как говорится. Потому что саджда делать невозможно. В магазин невозможно прийти себе купить нормальные брюки. Ты пытаешься натянуть тут, а тут другое место натягивается. Брюки не доходят до пояса, понимаете? Они где-то болтаются, непонятно. До пояса не доходят. Это почему? Это специально так шьют. Заниженная талия называется еще, да? Потому что мы голые. Если, говорит, Аллах вас не оденет, вы голые. Аллах Та'аля говорит. Даже вот так можно понять. Поэтому просить надо одежду у Аллаха, субханаху ва та'аля. Аллах Та'аля говорит, вы все, говорит, о мои рабы, ошибаетесь и днем, и ночью. И если я, говорит, прощаю грехи, просите у меня, и я вам прощу. Я вам прощу. Вот элементарные тезисы, да, человек, который должен просить у Аллаха прямого пути, пропитания, одежды и прощения грехов. Это тезисы элементарные, в чем человек нуждается каждый день. Каждый день. Поэтому, если мы мусульмане, не надо думать, что мы уже на прямом пути, там, что у нас все хорошо. Нет, мы должны постоянно обращаться к Аллаху субханаху ва та'аля. Чтобы Аллах Та'аля нас услышал и отвечал, есть правила определенные. Аллах Та'аля говорит, Пророк ﷺ говорит, «Тагриф или Аллахи фирраха, ягрифка фишидда». Если ты будешь знать Аллаха во время хорошей жизни, спокойствия, то Аллах вспомнит тебя, когда у тебя будут проблемы, неприятности. То есть не надо забывать Аллаха, когда тебе хорошо. Принцип элементарный. Когда тебе плохо, легче всего вспоминать Аллаха. Легче всего. Почему сейчас вот спрашивают очень много, почему мусульмане в таком бедственном положении, многие, во всех мусульманских странах сейчас проблемы реальные, войны идут. Во всех практически. Да? Начиная от Ирака, заканчивая Ливией и так далее. Везде у мусульман есть проблемы. Реальные проблемы. Почему? Очень просто. Когда у тебя проблемы, ты вспоминаешь Аллаха. Когда тебе хорошо, Аллаха ты забываешь. Что остается Аллаху, чтобы его вспоминали? Что он делает? Дает проблемы. Ведь Аллах любит нас. Аллах хочет, чтобы мы его вспоминали. И каким образом? Он дает нам проблемы. Вот, чтобы мы вспомнили Аллаха. Дает нам проблемы, чтобы мы вспомнили Аллаха. Это элементарно. Это элементарно. Поэтому, если ты будешь вспоминать Аллаха, когда тебе хорошо, Аллах вспомнит о тебе, когда будет у тебя проблемы. Когда хорошо, человек всегда забывается. Всегда. Поэтому Хания Фархи пела же, да? Ауырлыққа шыдап бұла, рахатқа шыдап қара. Правильно? Өзі де өліп кетті енді, шулай вафат болды. Вот поэтому, когда тебе хорошо, это трудно вспоминать Аллаха. Даже у мусульман, дорогие друзья, даже у мусульман. Честно, вот просто даже про себя даже могу сказать. Следующее, чтобы Аллах нас вспоминал, что надо делать? Конечно, делать то, что Он нам говорит.
Аллах Тааля в Худси хадисе говорит: мой раб приближается ко мне, делая самые любимые, говорит, для меня вещи. Что это? Это фарз. Это фарз, обязательство. Поэтому человек прежде всего должен посмотреть, все ли фарзы он выполняет. Все ли фарзы он выполняет. Следующий Аллах Тааля говорит, потом, говорит, я его полюблю, он ко мне будет приближаться еще больше, если он будет делать нафиль. Нафиль. Сунный нафиль. А когда, говорит, я уже его полюблю, я стану его слухом, которым он слушает, я стану его зрением, которым он смотрит, руками и так далее, ногами. Если, говорит, что-то он у меня попросит, я ему дам, а если ко мне прибегнет за помощью, я его защищу. Вот этапы приближения к Аллаху. Фарзы, потом сунны, нафили. Поэтому человек должен всегда начинать с фарзов, с обязательных вещей. Эти фарзы – это то, что обязал нас Аллах. Это не то, что сам человек придумал. Опять-таки, да, я люблю наших татар, философы данные, они же как говорят? Мен үзімче дұға қылам. Мен үзімче ышанам. Я по-своему поклоняюсь. Я по-своему связан с Аллахом. Я по-своему делаю, да, свои поклонения. Ты меня не учи. Аллах Тааля говорит, не надо по-своему, надо по-моему. Вот это очень важное условие. Почему не любят религиозных деятелей? Потому что они обязывают делать что-то конкретно, да? Например, человек пришел на намаз, а имам же говорит, ты неправильно стоишь, неправильно читаешь, неправильно это делаешь. Дело же не в имаме. Это требование Аллаха. Аллах говорит, я хочу так, вот как я велел вам. Вот так. Уразу надо вот так держать, а не по полдня. Да? Уразу надо держать весь месяц Рамазан. Не в начале, в середине и в конце. То есть, я хочу по-моему, говорит Аллах Тааля, не по-вашему. Таким образом, это фарзы, когда выполняешь уже, Аллах, ты приближаешься к Аллаху Тааля. Это элементарно ведь. Это элементарно. Когда начальник тебя о чем-то просит, ты же, как говорится, делаешь то, что он говорит. Если по-другому сделаешь, он тебя будет ругать. Это элементарно. Также, дорогие друзья, надо восхвалять Аллаха часто, чтобы у нас дуа принимались. Потому что когда Юнус алейхиссалям попал внутрь кита, внутрь рыбы, он там сидел, и как он оттуда вышел? Как его Аллах Тааля избавил? Как принял его молитвой? Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Если бы, говорит, он не восхвалял, говорит, нас, то есть меня, говорит, не восхвалял, Аллах Тааля говорит, если бы он не был восхваляющим, он остался бы там до судного дня. Когда приходит проблема, если хочешь, чтобы Аллах Тааля услышал тебя, надо восхвалять Аллаха. Это противоречит логике. Почему? Потому что когда приходит что-то, ты начинаешь жаловаться, а не восхвалять. Это противоречит логике. Ты заболел раком. Ты же не говоришь, да? О, Аллах, за все тебя благодарю, все хорошо, я доволен. Ты же говоришь, за что? За что мне это? Ты начинаешь ныть, плакать и так далее. Это очень трудно. Пойти вопреки логике. Но, говорит, если так сделаешь, то я отвечу на ваши молитвы. Я отвечу на ваши молитвы, говорит Аллах Тааля, если, говорит, вы так сделаете. То есть восхвалять Аллаха Субханаху ва Тааля. Также, дорогие друзья, чтобы молитвы наши принимались, надо, чтобы у тебя все было халяль. Чтобы у тебя было все халяль. Потому что если ты одеваешься харам и кушаешь харам, все у тебя харам, Аллах Тааля твои молитвы не принимает. Не принимает. Очень надо следить за этими вещами, за заработком, надо следить за едой, надо следить за одеждой, чтобы это все было халяль. Мы знаем историю одного путешественника, который сидел около дороги, покрытый пылью, обращался к Аллаху, просил у него, делал дуга,
казалось бы, этот униженный человек в пыли, в путешествии, у него должны приниматься дуа. Но Аллах Та'аля не принимает. Почему? Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, у него, говорит, одежда харам, еда харам, обувь харам, у него все харам, говорит. Из-за этого Аллах Та'аля, говорит, его дуа не принимает. Так вот поэтому, дорогие друзья, очень много советов, чтобы принимались дуа и так далее. Всех просто не перечислить, потому что, альхамдулилля, здесь очень много. Вкратце просто пройдемся. Важно просить у Аллаха искренне, с ихласом. Важно просить уверенно. То есть уверенно это как? Уверенно это не нагло. Тут есть разница. Наглость и уверенность. Иногда, например, люди говорят: «О Аллах, дашь ли ты мне?» Может дашь, можешь нет, может нет. Сомневаются, то есть. Надо просить уверенно: «О Аллах, дай». И надо быть уверенным, что Аллах Та'аля это может сделать и сделает. Вот это, говорит, уверенность. Также, говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям, не торопитесь. Не торопитесь. То есть, с ответом. Не надо, вот сегодня ты ночью попросил, как я обычно делаю: «О Аллах, дай мне Мерседес». Да? Утром встаю, окно открываю, Мерседеса нет. Я говорю: «О Аллах, ты мне не ответил». Я делаю так, да? То есть: «О Аллах, ты мне не ответил», потому что я хочу, вот сейчас я попросил, я хочу сейчас, чтобы у меня уже утром стоял Мерседес. А он не стоит. Значит, он не ответил мне, он меня не услышал. И поэтому Аллах Та'аля пока не дает. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: не торопитесь, говорит. Вот попросили, говорит, ждите. Знайте, что он даст, но в свое время. Возможно, дуа, которую ты сделал когда-то, да, сейчас, например, сбудется через 10 лет, через 20 лет. Но это будет. Поэтому не надо, говорит, торопиться. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Не надо торопить Аллаха и учить, как дать, когда дать. Потому что Аллах Та'аля, он знающий. Он более знающий, чем мы. Также, дорогие друзья, дуа нас спасает от многих проблем. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: дуа, говорит, помогает, когда проблемы уже вот сейчас, и когда, говорит, проблемы должны прийти. То есть, когда ты делаешь любой дуа, Аллах Та'аля решает тебе твою сейчас проблему. И если, говорит, есть какая-то проблема впереди, то Аллах Та'аля не дает тебе эту проблему. Поэтому ученые сказали, есть 3 вида принятия дуа. Первое, ты попросил, Аллах дал. Второе, ты попросил, а вместо этого Аллах Та'аля не даст тебе какую-нибудь неприятность. Ты должен был заболеть, но не заболел. Сломать ногу, но не сломал. И третье, Аллах Та'аля в этом мире вообще тебе не дает. В ахирате дает. У тебя есть накопленные дуа, которые остались без ответа в этом мире. И за все это Аллах Та'аля тебя дает в ахирате. Говорит, я тебя не дал в том мире, дам в этом. Потому что у мусульманина всегда так. Если человек, мусульманин, лишился чего-то в этом мире, он обязательно это получит в ахирате. Обязательно. Поэтому сахабы не хотели даже, чтобы у них принимались дуа. Они хотели, чтобы это оставалось на ахират. Потому что там это как раз то время, когда ты нуждаешься больше всего в ответе за свои дуа, за свои молитвы. Сейчас хорошие месяцы, дорогие друзья, хорошее время, чтобы как раз вот делать дуа, обращаться к Аллаху. Со всеми своими любыми вопросами. Естественно, халяль должна быть все это, потому что харам нельзя просить у Аллаха. Это издевательство просто получится. Поэтому надо просить, иншаллах, поддерживать связь вот эту с Аллахом. И Аллах Та'аля обязательно нам ответит. Это самое мощное наше оружие. Попросить у Всевышнего, и Аллах Та'аля нам поможет. Потому что мы не сами что-то делаем даже, да, просим у великого и всемогущего, который все может, который имеет власть над всеми, в том числе над самыми сильными и богатыми в этом мире. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.